Республикада Бүтін дөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитеты, Башкортстан Республикасы хөкүмәте һәм Айык Башкортстан төбәк җәмәгатьчелек хәрәкәте белән берлектә 2011 елдан алып Айык авыл конкурсы үткәреп килә. Әлеге акцияга безнең районның 22 авыл советы авыл биләмәсе дә актив кушылып, бу җәһәттән төрле чаралар оештырылды. Әйтергә кирәк, биләмәләр арасында Җәйләү авылында Калининнар хуҗалыгында узган милли бәйрәм каз өмәсе районда беренче урын яулап республика этабына чыкты. Конкурслар рамкаларында биредә яшәүче халык тагын бик күп чаралар оештырды, аларда актив катнашты. Гыйнвар аенда узган кышкы сабан туй яшен картын бергә җыйды. Бу көн өчен мәгънәсендә бәйрәм булды. Музыка уйнап торды, Казанда пулау пеште, зур самавырларда чәй кайнады. Өстәлләр тәм-томнар белән тулы иде. Чарада һәммәсе рәхәтләнеп ял итте, күңел ачты, төрле спорт уеннарында көч сынашты. Сәламәтлек көннәрендә алар даими оештырып тора. Җыйналып Скандинавия йөрешенә, чаңгыга шуырга чыга, саф һавада физик күнегүләр эшли, хәтта туктап ял иткән арада җырлар килеп алырга да өлгерә. Шулай ук Алия һәм Айдар Агалимовлар авылдашларын үз йортында бәлеш бәйрәменә җыйды. Алар йортына килгән хуҗабикәләр һәр кайсысы төрле бәлеш пешереп алып килгән иде. Оста куллы ханымнар үз рецептлары белән уртаклашты, фикер алышты. Рәзинә һәм Вазих Мостафиннар гаиләсендә шаулап, гөрләп, чәк-чәк бәйрәм узды. Әйтергә кирәк, чәк-чәкне төрле төбәктә төрлечә пешерәләр икән. Биредә дә чәй табыны артында хатын-кызлар чәк-чәк пешерү серләрен ачты. Кышкы озын кичләрдә элек-электән безнең әбиләребез, әниләребез җыйнаулашып бер-берсенә кул эшләрен алып кич утырырга йөргәннәр. Милли көйләребезне көйләп җырлый-җырлый чигү чиккәннәр, бәйләм бәйләгәннәр, җеп җигерләгәннәр. Куллары, күзләре тулып китсә, уеннар да уйнап алганнар. Табышмаклар, мәкальләр әйтешкәннәр, тәмләп милли ризыкларыбыз белән чәй эчкәннәр. Соңгы елларда бу кич утырулар онытылды. Күбрәк телевизор, компьютер, телефонда утыра башладык. Җитеш тормышта яшибез. Кибетләрдә теләгән әйберне сатып алырга була. Шулай да бәйрәмнәргә бүләккә үз кулларың белән булдырылган әйбер әзерләүгә җитәме соң инде. Андый әйберләргә күңел җылысы салынган. Җәйләүлеләр кич йоласын онытмаган. Хәтта ки яшь киленнәрне дә мондый чараларга дәшеп, үзләре белгәннәр белән таныштыралар икән. Чираттагы күркәм гадәт җыйналу Гөлүсә һәм Яннур Яңгировларның йортында узды. Йорт хуҗабикәсе Гөлүсә ханым кеше яшьтән кул эшләренә әнисеннән өйрәнеп бу җиткән икән. Әнкәем нигә җеп-җигәрләргә утыртты мине 10 яшымда. Балам диде. Минем әллә бар гомерем, әллә юк диде. Әнкәй 50 яшында үлде. Без 6 бала тизелешеп калдык. Әллә бар гомерем, әллә юк диде. 5 балаларың күп булыр диде. Кем оят баш ялай бәйләп кигерер диде. Утыр җеп-җигерлә минем белән бәйләм бәйлә диде. Җеп-җигерләргә бәйләм-бәйләргә мине әним өйрәтте. Шуннан ул вакытта шул 9-10 яшь чагым булгандыр инде минем. Өчәүләп кабага утырып җеп-җигерләй торган әнкәй, җырак абыем, мин. Ул каян белгәндер, әүлия булды микән, минем 5 балам баласын каян белгән ул менә балаларым күп булыр диде. 4 малай, бер кыз үстерәбез. Үстердек инде, олы юлга чыгардык. Һәр кайсы үзләренең тормышларын үзләре алып баралар инде, үзләре яшәйләр. Чарада катнашучылар һәр кайсысы үз хезмәтләре белән таныштырып узды, җырлар җырлады, авылда булган проблемалар, җитешсезлекләрне уртага салып сөйләште. Әйе, авылда иң кирәкле объект Җәйләүдә мәдәният йорты юк. Халыкка җыелып мәдәни чаралар оештырыр өчен, төрле киңәшмәләр уздыру өчен клуб кирәк. Әлегә алар йорттан йортка, бер-берсенә кунакка йөреп кенә чаралар оештырырга мәҗбүр. Гөлүсә һәм Яннур Яңгировлар гаиләсенә килгәндә, чыгышы белән Җәйләү авылыннан гаилә хуҗабикәсе. Яннур ага төп 5 курайлы.
Айык авыл конкурсы 3 этаптан тора. Беренчесе аның районда барлык авыл биләмәләре арасында бер авыл советының җиңеп чыгып, республика этабына чыгуы булса, икенчесе республика этабы. Җәйләүлеләр менә шушы икенче этапта катнашу хокукын алган иде. Бердәм күтәреп алды алар конкурсны. Бер гаилә булып яшәде, ләкин кызганыч, конкурсның үз кагыйдәләре. 3нче финал өлешенә алар үтә алмады. Кемдер җиңелә, кемдер җиңә инде, ләкин җәйләү халкы җиңелмәде. Бу чаралар авыл халкын тагын да якынайтты, тагын да берләштерде. Шунысын әйтергә кирәк, авыл халкын күтәреп, чараларын оештыручы бер лидер кирәк. Шушы төбәктән торачыдан булган Мәрьям Шамсиева бүген мактау сүзләренә лаек. Мәрьям апа вакытын кызганмый, конкурс барышында җәйләү авыл халкы белән бер сулышта булып, бергә чараларның уртасында кайнады. Башкортстан, Татарстан чигендә урнашкан бу авыл яныннан узганда, тырыш, уңган, бар яктында булган халык яши җәйләүдә дип сәлам биреп үтегез үзләренә. Мотор итеп ял да итә, эшли дә, эшләгән эшен күрсәтә дә белүче җәйләү халкы белән Илеш чиксез горурлана ала. Луиза Шарафетдинова, Айгөл Муллаянова, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.